Яңасы каналында халқыбызның яратқан тапшыруы Жырлыйық әлі. Әйдәгіз дуслар бергәле. Жырлыйық әлі. Сауларымызсыз мұхтарам милләттәшләр, һәммәгезгә дә шифалы ва давалы, күңелле ва рәхәт, күпмедер сихәтле яллар теләп без башлыйбыз. Әлбәттә инде без бүген җырлыйбыз, алайда да түгел рәхәтләнеп күңел ачабыз. Бүген бит бездә бәйрәм, бүген бездә җырлыйк әле. Әссәламу алейкум, хөрмәтле җыр-моң сөюче, кадерле тамашачыларыбыз. Бездән сездән ялкынлы кайнар сәлам. Hörmətli tamaşaçılar, 2023 ел республикабызда милли традициялар елы дип игълан ителде. Шул уңайдан бүген бездә кунакта җыр-моңнарыбызны, гырыф-гадәтләребезне киләчәккә алып баручы балалар. Алар барысы да Казан шәһәр филармониясе каршында эшләп килүче балалар филармониясе артистлары әйдәгез әле көчле алкышлар белән сәламлик үзләрен куясыз. Субханалла, biz sizni күрүбезгә шиксез шатбыз. Яшьләр, ул энергетика ташып тора, күзләрдә кызыксыну янып торалар. Хәлләрегез, кәефләрегез ничек? Тапшыру барышында без алар белән якыннанрак танышырбыз. Алла бирсә, инде уенчыларыбыз белән таныштырып китик, Азат. Әлбәттә, әлбәттә, инде беренче парабыз белән танышып китик әле. Әминә Йолдыз һәм Бахтияр Хәбибуллин әйдәгез көчле алкышлар белән сәламлик үзләрен. Саумысыз. Икенче парыбыз Аделина Хәсәнова һәм Булат Талипов. Аделина һәм Булат. Üçüncü oyuncularımız Сәйдә Гарифуллина белән Самир Габайдуллин. Менә шулай. Ай-ай-ай. Иң кечкенәләре ахрысы шулаймы? Һәм инде нәрсә әйтәсе килә, бүген мөхтәрәм җәмәгать әле уенчылардан тыш. Бүген бездә тагын икләтә бәйрәм, бүген безнең тамашачылар да бар. Һәм инде әйдәгез әле аларны да күрүебезгә без шиксез шатбыз. Булачак татар сәнгатенең йолдызлары. Варислар утыра. Рәхмәт сезгә килүегез өчен. Шушы уенчылар өчен җан атып бергәләп җырларбыз бүген, ярыймы? Килештекме? Тырыша. Алла бирсә диген. Хәзер шушы иҗат төркеменең эшчәнлеге турында сөйләп китер өчен сүзне балалар филармониясе ансамбленең җитәкчесе Гөлназ Гафуровага бирәбез. Көчле алкышлар белән янәшә безгә дәшеп чыгарыйк. Рәхмәт. Исәнмесез. Без Казан балалар филармониясе белән бүген сездә кунакта. Без Казан шәһәр филармониясе канат астында һәм инде менә шундый милли затлы, матур бинада, Чулпан мәдәният йортында шөгыльләнәбез. Безнең Казан шәһәр филармониясының сәнгать җитәкчесе һәм Казан бию ансамбленең сәнгать җитәкчесе Чулпан Закирова идеясе менә шундый матур балалар филармониясын җыярга. Һәм инде әйтәсем килә, анда балалар бийләде, җырлыйлар да, төрле уен коралларында уйныйлар. Безнең уен коралларында Ганиев Илнур Шагитович балаларны уйнарга иретә. Һәм инде биюләргә килгәндә, Казан бию ансамбленең солистлары безнең балалар белән шөгыльләнәләр. Төрле чараларда, төрле конкурсларда, концертларда чыгыш ясыйбыз. Шулай анардан тыш спектакльләрдә дә катнашабыз. Менә күптән түгел генә Зәңгәршәл спектаклендә безнең Әминә Йолдыз һәм шулай ук Әхмәтзянова Айша чыгыш ясадылар. Киләчәктә Мырау Батыр спектаклендә бөтен бала катнашачак. Әлеге катлаулы ва савырлык таләп итә торган хезмәтегездә зур уңышлар телисе килә, чынлап сезнең чыгышларыгыз нәтиҗәле. Моны конкурс фестивальләр белдерә. Сезгә ва һәммә калган укытучыларга, мөгаллимнәргә шиксез зур рәхмәтебезне җиткерәбез. Барлык төркемебез исеменнән, җырлык әле тамашачылары исеменнән рәхмәт сезгә. Рәхмәт сезгә. Инде балалар урыннарында уйнарга, җырларга ашкынып торалар, тамашачылар шулай ук музыкантлар урынында әйдәгез әле җырлыйк әлегә хас итеп, рәхәтләнеп, матур итеп Җырлыйк әле. Җырлыйбыз әлбәттә, ләкин иң баштан уенның төп шартлары белән танышу кирәк. Телевизион музыкаль уен 3 төрле бәйгедән тора, һәр бәйгедә 2 бирем.
birimge tügel cevap bergen oyuncu tügel cevabı için 10 bal ola. Demek oyunun her ülüşünde 20 bal alıp bula. Birinci ülüş bizning Tыңла әлі деп атала. Тапшыруыбызның авторы Нәҗип абый сезгә халык көйләрен уйнаячак. Ә сез инде аны аңлап алып, төгәл итеп исемен әйтеп бирергә тиеш буласыз. Менә инде безнең балалар халык көйләрен яхшы белә микән? Без инде аларны һәр сынап карарбыз. Укытучылар әле өлкәдә шөгыльләнәләр микән? Тикшерәбез. Нәрсә әйтәсе килә? Җавапның әзер икәнлеген без өстәлдәге музыка уен кораллары ярдәмендә белдерәбез. Шушылай икегез 4 куллапмы, 2 куллапмы ничек тә булса шалтыратырга кирәк. Үзегез җавабы әзер икәнен белдерергә кирәк. Әйдәгез әле кичкенә генә. Уйнап карыйк. Репетиция ясап карыйк, уйнап карыйк. Әйдәгез 1 2 3 киттек. Менә шушылай. Бер атлы. Аннан Ярдыралар. Уйлап, яхшы гына җырның көен иштән генә җырлыйбыз, кырдагыларга сиздермибез. Сез бүген көндәшләр, тормышта дуслар булсагыз да, һәм безгә генә ишетерлек итеп, төгәл исем искә төшкәчтен яңгыратып әйтәбез, ярыймы? Үпкәләштән булмасын, яме бүген. Уен тәртибе аңлашылса, мөхтәрәм дуслар, без беренче өлешебезне башлыйбыз. Игътибар белән тыңлыйбыз. Уеныбызның беренче өлеше башланып китте. Беренче көй яңгырый хәзер. Игътибар, Уен игътибар. коралларын кулыгызга алыгыз. Нәҗип абый, сүз сезгә. Нәҗип абый рәхәтләнеп уйный да уйный, бүлдерәсе дә килми. Безнең инде беренче итеп Сәйдә булды, шулаймы, Азат? Җавабы әзерлеген белдерде. Әминә дә азрак үзенең җавабы әзерлеген белдерде, ләкин Алинәгә ышанам. Шулай килеп чыкты. İsmi bacım kızı Zileylük. Үй шул, шулай шул. Алкышлар. Кызы Зиләүлүк, хәтта банджугын да беләләр җәмәгать. Субханалла, алкышлар. Рәхмәт. Алкышлар.
Нишек рәхәт тыңлап торулары. Шундый рәхәтләнеп башкаралар. Эй, күзләр тимәсен балаларга. Аз гына шулай алар белән җырлый башлыйсың да, тиз генә туктап, читтән күзәтеп, сокланып торасың. Татар телендә сузып, шын безнеңчә әйтеп җырлаучылар бу шул хәтле күңелгә рәхәт. Балалар, балалар татарча белми дигән балалар име. Менә ничек кенә беләләр әле. Күзләр тимәсен. Рәхмәт сезгә балалар. Рәхмәт сезгә. Әлеге сөенеч өчен. Бик зур рәхмәт. Балакайларым, инде алга таба барабыз. Икенче сорауда Нәҗип абый нәрсә уйнар, ничек сынар икән сезне? Тыңлыйбыз. Әминә Йылдыз һәм Бәхтияр Хәбибуллин. Бу без җырлы беләбез. Без аны ансамбль белән җырлыйбыз. Ул иделләр күлләре. Күзләре. Авызларының авызда 32 тештә күренә. Без җырны беләбез дип рәхәтле. Субханалла, мөхтәрәм җәмәгать, әйдәгез әле көчле алкышлар белән. 10 балл беренче парыбызга. Алкышлар. Кем белә бит? Тормыш булгач, үсә төшкәч, әле парлашып та китәләр. Китәрләр бит. Subhanallah. Шушында күтәренке мизгелдә, мөхтәрәм дуслар, безнең беренче өлешебез үтеп тә киткән, димәк инде парлак вакыты якынлашты, килеп җитте. Парлак сүзе ул, мөхтәрәм җәмәгать, парлак сүзе ул, балалар, нур сибу. Үзегезнең нурыгыз белән, сәнгатегез белән, изгениятегез белән тамашачыларны сөендерү мөмкинлеге беренче парга килеп җитте. Парлак мизгел. Бүген без әлеге тапшыруда ансамбль белән таныштырабыз, шуңа күрә дә сүзне янәдән Гөлназга бирәбез. Гөлназ, рәхим итегез, Гөлназ. Хәзер инде Казан балалар филармониясе белән Туган җирем ватаным дигән җырны тәкъдим итәсебез килә. Ләйсән Закирова музыкасы, Гөлсәрвәр сүзләре. Рәхмәт, бик зур. Бик зур рәхмәт. Ләкин җырга күчкәнче без әле беренче парыбызның бәхетен сынайбыз хәзер. Игътибарыгызны экранга юнәлтегез. Анда сез төрле музыка уен кораллары күрәсез. Шуның берсен сайлап алып безгә әйтегезче, балалар. Әйдәгез әле, бәхетегезне сынап карагыз әле. Икәү бергә киңәшләшеп, кайсы уен коралын сайлыйсыз? Саксофон. Саксофонны сайладылар, мөхтәрәм җәмәгать. Ачып карыйгыз саксофонны. Монда гадел уен. Әйдәгез. Мөхтәрәм җәмәгать, ул юк түгел. 0 балда бар арасында. Тәбриклибез. Әлеге парларның 20 бал. Әлегә сез җиңүчеләр. Алкышлар. Хәзер инде ансамблебезнең чыгышын карап китик.
Якыныдыр җирдә һәркемгә, туган теле газиздер һәрбер күңелгә. Күп гасырлы тарихлы Татарстаным, Болгар иле дәвамы минем ватаным. күп гасырлы тарихлы Татарстаным, Болгар иле дәвамы минем ватаным. туган җирем ватаным, гел тынычлык ягында, үз милләте саклансын һәрбер татар җанында. Туган җирем ватаным, гел тынычлык ягында, үз милләте саклансын һәрбер татар җанында. Туган җирем ватаным, гел тынычлык ягында, үз милләте саклансын һәрбер татар җанында. Мин яшәргә телимен тик үз телемдә, сөйләшергә телим мин үз телемдә. Яңгырсын җырларың Татарстаным. Мин атсын таңнарың газиз ватаным. Яңгырсын җырларың Татарстаным. Мин атсын таңнарың газиз ватаным. Туган җирем ватаным, гел тынычлык ягында, үз милләте саклансын һәрбер татар җанында. Туган җирем ватаным, гел тынычлык ягында, үз милләте саклансын һәрбер татар җанында. Багышлармын җырларны газиз телемә. Мин җырлармын аларны туган телемдә. Киләчәгем мәң булсын Татарстаным. Гасырлардан гасырга алсын ватаным. Киләчәгем мәң булсын Татарстаным. Гасырлардан гасырга алсын ватаным. Туган җирем ватаным, гел тынычлык ягында, үз милләте саклансын һәрбер татар җанында. Туган җирем ватаным, гел тынычлык ягында, үз милләте саклансын һәрбер татар җанында. Туган җирем ватаным, гел тынычлык ягында, үз милләте саклансын һәрбер татар җанында. Һәрбер татар җанында. Muhterem cemaat, бүгінгі студиямыздағы энергетиканы сіз де тұясыз мекен телеэкраннар. Оша сізге жетем екен ол. Рахмет сізге балақайларыбыз. Ескетмелі матур шығыш. Юқпағына әлігі нәтижелі урыннар алмайлар. Әлігі ансамбль деп тағын бір қат рахметлерімізді жеткіресіміз келеді. Шушындай матур мезгілде инде ойынымыздың икенче өлішіне көшәбіз. Икенче өлішібізде бізге инде тип ойыншыларға яқшылап уйларға керек. Бұлар тыңларға түгіл, инде уйларға не үшін дегенде? Чөнки экранға айрым бір жырдан сүз тізме шығашақ сүзлер. Сіз шуны аңлап алып, қайсы жырдан екенін аңлап алып, түгел етіп исімін әйтіп беруге тиіш боласыз. Міне жырларының күйлерін не қадарлық яқшы білуіңізді аңладық. Қазір енді сөздер өлкәсінде қойсығыз ғилімлірек, білімлірек, яқшырақ біле екен текшіріп қарарбыз. Аделина білен болады, біз білеміз әлбәттә дилер. Шулай ма? Ярар, қазір сынайымыз мұхтарам жамаға. Демек енді біз тез арада ойынымыздың икенче өлішін башылаймыз. Уйла әлі, Уйла әлі, бұл
белән карыйбыз, укыйбыз һәм тиз арада шалт итеп җавап бирәбез. Егетләр, кызлар, әйдәгез бөтен игътибар экранга. Кызлар уен коралларын җегетләргә бирмиләр, малай. Үзләрендә генә тоталар. Уятыйк әле дигән сүзсез мәшыкты. Нәрсәне уятып була? Кабат уятыйк әле. Күңелдәге хисләр недер? Әйтәм бит. Тыңлыйбыз булат. Мин беләм, буга гармон алык әле җыры. Гармон алык әле дускай. Афәрин, кулыңда гармон булганга микән әлеге җавап бик тиз килеп төште үзеңә. Һәм көчле алкышлар белән без 10 балны икенче парыбызга бирәбез. Авыз кулакта, кулак еракта дигән кебек. Молодцы балалар. Ә хәзер инде әлеге җырны бергәләп җырлыйбыз. Бүген бездә. Рәхәтләнеп җырлыйлар. Һәрбер күзәнәкләре җырлап тора бүген безнең уенчыларыбызның. Хәтта аларга карап без дәген яшәреп киткән сыман булдык. Без инде килештереп яшьләрчә киемнәр киеп килдек. Махсус шушы тапшыруны көтеп. Рәхмәт сезгә балакайларым. Сез килмәсәгез кашан кигән булыр әле бу костюмнарны. Рәхмәт. Ай, энергетика, рәхәт инде. Шушылай, шушы яшьтән сыздырып гармоннар уйный-уйный җырлый идек. Менә бит яшь чакларны искә алдык сезгә карап. Рәхмәт балакайларым. Инде безнең икенче өлешнең икенче соравы. Игътибар экранга. Яратам сине. Ахты, менә Яратканыңны беләбез инде. Уен башланды. Монда хәзер үпкәләүчеләр дә булачак әле бүгенге уеннан соң һичшиксез. Инде беренче Әминә җавап әзерлеген биреп өлгерде. Мин бу җырны беләм. Бу Салават Фатхетдинов репертуарыннан Мин яратам сине Татарстан җыры. Дөрес. Менә, җәмәгать, күрәсезме? Инде тулы җаваплар. Андреев көе, Ракипов сүзләре. Ой, рәхмәт. Ой, 20 бал биререм ярамый шул. Афәрин, мөхтәрәм җәмәгать, инде балалар сыклангыч. Без сыклана әлеге җырны бергәләп җырлыйбыз.
исәннәре чыкты, балалар җырлаганда. Менә шундый көчле рухта инде икенче өлешебез дә азагына якынлашты һәм көтеп алынган барлык мизгеле килеп җитте. Барлык мизгел. Янәдә мөхтәрәм җәмәгать, алдагы чыгыш ясаячак ансамбль турында якыннанрак танышу өчен сүзне Гөлназга бирәбез. Гөлназ Гафурова, көчле алкышлар. Безнең балалар Казанның төрле төбәкләреннән шөгыльләнәләр. Һәм инде ерак араны якын итеп күреп, Биек таудан да, Питрәч ягыннан да, һәм инде башка районнардан да килеп, рәхәтләнеп җырлыйлар. Ә инде киләсе җырга килгәндә, Ләйсән Закирова музыкасына язылган Булат Ибрагимов сүзләренә дуслар күп җырын рәхим итеп тыңлагыз. Гөлназ игълан иткәннән соң тиз арада җыр тыңлыйсы килә, ләкин мөхтәрәм җәмәгать, уеныбыз тәртибе буенча дип әйтергә кирәк. Әле икенче парабызның бәхет мизгеле килеп җитте. Шуңа күрә игътибарны экранга юнәлтегез, балалар. Безнең балалар алмашынып тора. Дип уйлыйбыз. Карыйбыз һәм Киңәшләшеп җавап бирәбез. Тальян. Тальян гармун диде. Яңарак кына гармун 10 балл китерде. Мондагы гармун ничә балл бирер икән? 10 балл. Афәрин, бик яхшы. Нәтиҗәдә сезнең 20 балл. Инде мөхтәрәм җәмәгать, әлеге ансамбльнең төркемнең музыкаль күчтәнәшен зур игътибар белән күзәтәбез. Мин кояшка елмаям, кояш миңа ул. Мин җилләргә кул булыйм, дәшәм уйнарга. Үз өемдә үз көем, үз җырым минем. Әйдә җырла кушылып, син дустым минем. Дуслар күп булсын, зәгәр күп булсын. Матур, матур бала, балаша булсын. Гөлләр чәчәк аталар, яр биреп җиргә авыр булган эшләрдә җиңел ул бергә. Дуслар булса янәшә, яшәве рәхәт. Әти, әни, туганнар, сезгә мең рәхмәт. Дуслар күп булсын, зәңгәр күп булсын. Матур, матур бала, балаша булсын. Дуслар күп булсын, зәңгәр күп булсын. Әти, әни янында, әби, бабай сагында. Матур, матур бала, балаша булсын. Дуслар күп булсын, зәңгәр күп булсын. Әти, әни янында, әби, бабай сагында. Матур, матур бала, балаша булсын. Дуслар күп булсын, зәңгәр күп булсын. Матур, матур бала, балаша булсын. Дуслар күп булсын, зәңгәр күп булсын. Матур, матур бала, балаша булсын. Дуслар күп булсын, зәңгәр күп булсын. Әти, әни янында, әби, бабай сагында. Матур, матур бала, балаша булсын. Искиткеч хөрмәтле тамашачылар, мин әйтәм, мондый энергетикадан соң без бүген тыныч кына йоклый да алмаспыз кебек. Зур рәхмәт балаларга. Иҗатларында бик зур уңышлар, әлеге уңышлары дәвамлы булсын дип кенә алга таба дәвам итәбез. Рәхмәт сезгә. Җырлыйк әле. Инде һәммәбезне дә 3нче өлеш көтә, мөхтәрәм җәмәгать. 3нче өлештә безнең тип уенчыларыбыз видео сорауга җавап эзлиләр. Әлеге видео сюжетларда төшкән һәр кешегә без үзебезнең чиксез зур рәхмәтләребезне әлеге алкышлар аша җиткерәбез. Алкышлап алыйк әле.
Bu yazmalarda alар bir nindi әзерлексіз таныш булмаган җырны җырларга тырышачаклар. Сез инде аны аңлап алып, төгәл итеп исемен әйтеп бирергә тиеш буласыз. Тамашачылар, сез дә уйнагыз, яме? Bu өлеште жырның сөзі де бар, күйі де бар, бары тек ихтибарлы болып, тез арада жауапны, жырны ұтып алып, музыка ойын құралы білен білдірге керек бұлай Рима. Әйдәк зәл достылар, ойындардың жоғалтмыша, зихінлеріні шуалтмыша, үшінші өлішіні башылайыз! İxtibar bilen qarıyız. 3-nче өлеш, 1-нче видео yazma. Jamala Antite Bulat үлгірірек бұлды қолында баян. Біздің тамашашылар да бұлай тез арада аңламағандар, ләкин балалар, Субханалла. Бу жыр Иламай Арсыма деп атала Элвин Грейнікі. Афарин, мұхтарам достар, күшлі алқышылар білән, енді екінші түркім ойыншыларға деп әйтірге керек, екінші парабызға 10 балны тапшырамыз. Алқышылар!
Үзем жырлыйм, үзем уйлыйм, шыннан да безнең буын дип әйтергә кирәк. Салават Зәки улы Фатхетдинов аша әлеге җырны белсә, хәзер инде яшь буын Элвин Грей аша беләләр, тагын да яшь башкарулар аша беләләр. Нәрсә әйтәсе килә? Төп максат әлеге җырлар аша татар телен беләләр. Татар телен белмәсәләр, бернинди җыр кирәк булмаячак, мөхтәрәм җәмәгать. Инде татарча түгел бу, яшьләрчә бу дип вакыт бөтенләй яшьләрне татар теленнән читләштереп бетердек дип әйтәсе килә. Глобаль проблема. Шуңа күрә яшьләрчәсе дә булсын, халык җырлары да булсын, булар барысы да булырга тиеш. Рәхмәт һәммәбезгә дә, һәммәсенә дә. Рәхмәт. Һәм инде еламыйча көлеп кенә яшәргә язсын сезгә. Өченче өлешебезнең икенче соравына күчәбез. Безнең Сәйдә белән Самир. Бу җырның исеме Татарстан гимны. Әйе, балалар. Авторы Рөстәм Яхин. Рөстәм Яхин, әлбәттә, мөхтәрәм җәмәгать. Ох, менә бит. Афәрин, көчле алкышлар. Төгәл җаваплары өчен, әлеге тулы җавап өчен мин 30 балл бирер идем. 30 балл, ләкин уен кагыйдәсе буенча 10 гына балл бирәбез, нәтиҗәдә 20 балл. Рәхмәт сезне, балалар. ишмасам яшьләр, менә ишмасам балалар. Әлеге җыр балалар тарафыннан ничектер айруча күңелгә үтеп кирешле итеп, шундый самими итеп яңгырый. Рәхмәт сезгә балакайларым. Рәхмәт бик зур. Әлеге җырны җырлыйсызмы сез ансамбль белән? Без бу җырны словачклар белән җырлыйбыз. YouTube каналда безне карагыз. Барлык мизгел. Инде хөрмәтле тамашачылар, 3нче өлешебез азагына якынлашты һәм инде янәдән сезне Гөлназга бирәбез. Безнең концертлардан тыш, чыгышлардан тыш, спектакльләрдән тыш бар әле безнең матур проектлар. Менә бер проектны таныштырасым килә. Салаватиклар проекты һәм инде балалар филармониясының балалары катнаша. YouTube каналында 40 клипка якын татар телендә нәни балаларыбыз өчен музыкаль мультклиплар. Карагыз. Хәзер инде без мөхтәрәм җәмәгать 3нче парабызның бәхетен санап карыйбыз. Игътибарыгызны экранга юнәлтеп, күңелегезгә хуш булган уен коралын сайлап, әйтегез әле Самир, Сәйдә. Уеныбызга йогынты ясарга да мөмкин сезнең балларыгыз. 30 бал алып куярсыз әле менә. Скрипка. Скрипка диде ул. Менә бит. Аши Гализин һәршин скрипка. Динә апалары 10 бал җибәрә, аларга нәтиҗәдә 30 бал. Мөхтәрәм җәмәгать, бәхет мизгеле безнең 3нче парыбызга 10 бал бирә. Шуның белән 3 уенчыларыбыз да тигезләшәләр.
Sübhanallah, maşallah деп әйтәсе килә, безнең бүгенге тапшыруда дуслык җиңә. Димәк инде без үзебезнең дипломыбызны әлеге төркемнең җитәкчесенә Гөлназга бирәбез. Татар җырын югары зәвык белән башкарып, милли моңларыбызга мәхәббәт тәрбияләгән өчен дип язылган әлеге дипломда Гөлназ Гафурова алкышлар белән каршы алабыз. Рәхмәт сезгә. Хезмәтегез өчен уңышларыгыз дәвамлы булсын. Шушылай татар халкын берсеннән-берсе матур җырлар белән сөендереп торыгыз. Рәхмәт балалар. Хәзер сезнең өчен музыкаль күчтәнәчебез халык көйләренә тезмә. Рәхим итеп карагыз. Чыгышларыгыз өчен бик зур рәхмәт. Киләсе очрашуларга кадәр сау булыгыз.